Әминә, мен сиңа бір егет белән танышуымны сөйләдемме? Кем ул? Ул бик сөйкемле егет. Бу яңа вакыйга кебек. Мин дүшәмбе көнне синең эшеңә килгән идем бит, хәтерлисеңме? Әйе. Менә шул көнне очраштык без. Коридордан бара идем, ишектән бер егет чыкты. Шунда мин сумкамнан нидер алырга туктадым. Ул, мине күрмәү сәбәпле, миңа бәрелде. Аның телефоны да, минем кулдагы әйберләр дә идәнгә төшеп китте. Бер-беребездән гафу үтендек тә, әйберләрне тиз генә җыйдык. Шуннан телефоны ватылдымы? Әйе, телефоны кыйммәтле иде. Аннары ул минем телефонымны сорап алды да, кемгәдер шалтыратты. Шуннан икебез ике якка китеп бардык. Ә ничек таныштыгыз? Кичен ул мине үзәктәге кафега чакырды. Ничек тапкан? Белмим. Шул көннән безнең очрашулар башланды. Синең мондый маҗараларыңа минем исем китми инде.